Екатеринбург Европа һәм Азия кыры җирчегендәге иң зур торак пункт. Ул Евразияны ике өлешкә бүлеп тора. Күз алдыңа китерәсеңме? Бу шәһәрне сәгать саен 80 поезд кисеп үтә. Екатеринбургка 1723 елның 18 ноябрендә нигез салына. Бу көнне Петр Бернең илчесе Василий Татищев һәм хәрби инженер Вильгельм де Генин оештырган тимер җитештерү заводы беренче продукциясын эшләп чыгара. Завод тирәсендә барлыкка килгән шәһәргә Петр I хатыны Екатерина I хөрмәтенә Екатеринбург дип исем бирә. Екатеринбургта 1,5 миллионга якын кеше яши. Ул Россия шәһәрләре арасында халык саны буенча 4нче урында тора. Монда хатын-кызлар ир-атларга караганда күпкә күбрәк. Екатеринбург күп милләтле шәһәр. Биредә 100дән артык төрле халык вәкиле яши. 1723 елда Петр I указы буенча Исет елгасында чуен эретү һәм тимер ясау заводы, ә бераз соңрак акча сугу йорты ачыла. Елгада буа, плотина төзелә. Аның тирәсендә Екатеринбург халкының яраткан ял зонасы барлыкка килә. Бүген плотинка яшьләрнең күңел ачу һәм очрашулар билгеләү, гаиләләрнең ял итү, балаларның уйнау урыны. Монда шәһәргә нигез салучыларга Василий Татищев һәм Вильгельм де Генинга һәйкәл дә куелган. Вайнер урамы Екатеринбургның иң борынгы урамнарының берсе. Ул шәһәрнең иң үзәгендә урнашкан. Аны Урал арбаты дип тә атыйлар. Монда 19 гасыр ахыры 20 гасыр башына караган борынгы биналарга сыкланырга, күп санлы тарихи сыннар янында фотога төшәргә һәм сувенир кибетләре буйлап йөрергә мөмкин. Екатеринбург үзенең файдалы казылмалары белән дан тота. Бөек Британиядагы парламент бинасының түбәсе мәсәлән, әлеге шәһәрдә табылган тимердән эшләнгән. Америка Кушма Штатларының символы булган азатлык сыны исә Екатеринбург бакырыннан кыелган. Кызыклы фактларга килгәндә, Екатеринбург һәм Кыш бабай үз туган көннәрен бер көнне билгеләп үтәләр. Бу иң күңелле бәйрәмнәрнең берсе. Екатеринбургны дөньяның майонез башкаласы дип тә йөртәләр. Бу тәмләткечне ресторан пешекчеләре дә, хуҗабикәләр дә яратып куллана. Екатеринбургта уникаль туристик маршрут бар. Ул Кызыл сызык дип атала. Маршрут җәяүлеләр өчен эшләнгән. 6,5 километрлык Кызыл сызык туристларны барлык истәлекле урыннарга алып бара. Шәһәр белән танышу өчен бер генә көн җитми. Әгәр Екатеринбургның барлык тарихи урыннарын күрергә, Урал башкаласы турында риваятләр ишетергә телисез икән, монда озаграк тоткарланырга туры киләчәк.